гасырларны иңләп, безнең әдәбиятыбызның җәүһәрләрен менә шушы мизгелдә, шушы заманга туры китереп, каршыбызга чыгарып тезә ала. Ул безнең мирасның кайсы сандыкларда ятканын белә. Белеме белән ул сандыкларга ачкыч ярата ала. Сорау гына дөрес куелсын. Җавабында Хатип Миңнегулов сезне шул җәүһәрләр белән байыта ала. Сәйф сарайыны аның кебек белүче, аннан шул кадәр цитаталар үзеп алып әйтә алучы тагын кем бар? Бар синанда кем сине җаным дигәй, йөр синанда кем сине истәгәй. Сулух иясеннән хусумат изләмә, ягъни килешергә теләгән кешедән кимчелек изләмә. Һәммә юлы хәзер шушыннан нигә мәкаль әйтем кебек. Нигә менә хөрмәт иткән кешенә карата әйтелә, утырсаң ди, күзем өстендә йирең бар ди. Утырсаң күзем өстендә йирең бар. Нине күңелең теләсә бар аны кыл, вафасыз дилрә басын, ягъни тугрылыклы син, гүзәл син, эй биле кыл. Мондай юлларны күпләп китергә мөмкин. Анда менә үзенә күрә бер акыл, фәлсәфә, бер аларның әсәрләрендә менә гыйбрәтле мисаллар бар. Менә мондай гына әйтик. Без теге дөресен сөйләргә дип әйтәбез. Һәр вакыт дөресне сөйләргә. Шулай бит инде. Ләкин кай вакыт бит дөресен сөйләргә, дөресен сөйләүдә әйбәт түгел. Шунда бер мисал китерә ул. Менә ди бер патша ди, хәзер нидән ди, берәүне ди үлемгә хөкем итә. Шуннан теге үлемгә хөкем ителгән зат ди, патшаны аты җулы белән сүгә. Патша ишетми кала. Шуннан янындагы вәзирдән сорый, нәрсә дип әйтте ул ди. Шуннан теге вәзир әйтә, менә патша солтан хәзрәтләренең гомере узын булсын дип әйтте. Патша әйтә инде бу солтан, бу ди ничек, бу миңа узын гомер теле, ничек мин моны үлемгә хөкем? Азат итәргә. Яра азат итәләр. Икенче бер вәзир була, бу вәзирнең инде теге шушындай сүзне әйткәнең теге көнчесе була, патшага туры китерә, әйтә. Менә бит теге ди үлемгә хөкем ителгән, сез азат иткәнсез инде бит, мактама узын гомер теләп ва сезне сүктүл ди. Шуннан патша да акыллы була. Менә ди синең бәлкем сүзең дөрестер ди. Әмма синең дөрестлегең ди үлемгә, кан куюга юнәлтелгән, аның ялганы мәслихәткә кеше гомерен саклауга юнәлтелгән. Менә нәрсәдә бу яхшы гыйбрәт. Хәзер ниләрдән димәк, һәр вакыт әгәр дә игелеккә юнәлтелгән икән, шушындай явызлыктан бигә игелеккә юнәлтелгән, андый вакытта теге бераз алдап куйсаң да ярый торгандыр дип инде менә шушындай мәгънә чыгара. Анда бик гыйбрәтле мисаллар бар. Тагын менә мин бер анысын моңа тикләргә китергән бар инде. Bir vakitte anda nigedi Rüstem tegi İranlarının bik meşhur sultanıydı, pehlivanı, kahramanı, Urusların tegi İlya Murmisi anasına da katı söz etti. Anası incinipti, erencip bulay deyip etti. Ey oğlum, mene sen hazır gayretli arslan gibi. Esindi, eğer de benim kolumda sabı vakitini bilsen, mındı sözünü eytmesidin. Hem netice çıkarla. İndi adam balası kişi nindigine sebep bulsa da eti enisin rencitirlik onun söz eytirge tiş değil. Kişini tulrak anlısın, tuyasın kilse, onun tuğan yağına koydu iken. Biz de Hatip ağa bilen Zey rayonuna tuğan ağlı apaşqa yol tuttuk. Üzügüne bilgen yollar bilen alıp kayttı ol bizne. Hatip ağa bilen mında kilgeç işli başlagandan birli aralaşıp yaşayız. Şundan da hazır indi mine Zey rayonunda hakimiyet başlı boşu sentyabr ayında 7 yıl bula Allah'a şükür. Aytırga kerek Zey rayonunda güçlü şahıslar baytak. Alar indi özlerinin her birisi de tarmakları boyunca men aytasım kile şuşunday şahısların birisi Hatip Yusufovich Minnegulov. Biz özümüzün rayon derecesinde tugul, respublika derecesinde gana tugul, bütün Россия ko'lamida don tutgan fan işliklileri bilen şolay boy rayonumuz deb aytasımız kile. Biz alar bilen aralaşıp turabız. Biz alarni turli bayramlarga chaqirabız. Bizning yaratgan qonaqlarimiz alar saban to'ylarimizda, şuluq bitirov bayramlarında, şuluq vaqtda biz alar bilen aytamiz, сөйләшәбез, мәктәпләрдә балалар белән очрашып, кыш дәврләрендә 4-5 мәртәбә районга кайтып, Сабантуйга кайтканда мин дәрәҗәле шундый кунаклар кабул итәм, ул миңа да дәрәҗә. Бер атна буе бергә шул Казакстанда йөргән идек, эшлекле сәфәрдә дип әйтәсебез килә. Шуңа күрә
Келешекте де исәнлек саулык, аның инде менә 12 майда туган көне. Без аның юбилейларын да яхшы иттереп үткәргән идек. Казанга да бардык, үзебезнең зур делегация белән. Шушында үзебезнең районда да берничә ноктада юбилей кичәләрендә үткәрдек. Шуңа күрә без алар белән горурланабыз. Исәнлек саулык, әзрәк яшәсеннәр иде әле. Безгә үрнәк булып, безгә үсә торган балаларга үрнәк булып яшәсеннәр иде, безнең арада булсыннар иде әле. Хатип кайта дип, туып үскән нигезендә аны авылдашлары көтеп тора иде. Үз итү, бердәмлек, җылылык. Бу очрашу әнә шулай истә калды. Бик тансык бит ул хәзер мондый күрешүләр. Сине чын-чынлап якын, үз итеп яратучылар. Хатип абыйларның күрешлесен шоулда. Менә Хатип абый ул Апаш авылында гына түгел, бөтен Татарстан, Рәсәй буенча бик танылган кеше ул. Без аны менә хәтерлим әле менә бәләкәй яшь вакытларда ул вакытта клублар эшлидер иде. Клубка кайтып чыгышлар ясыйдыр иде. Бөтен авыл халкы шунда җыела торган иде. Менә дөнья үзгәрә, авыллар әзрәк кенә бәләкәйләнә. Шунлыктан инде хәзер ничек әйтәсем килә. Клубларга барып Хатип абый, конечно, авылда туган авылда чыгыш ясый алмый, но Рәсәй буенча, Татарстан буенча чыгышлар ясый, телевизордан карап торабыз. Аңа бик зур рәхмәт. Шулай һәр вакытта исән-сау, матур, таза булып яшәсез. Менә шунысында әйтим, менә минем төп йортта Хәнифә апагыз. Бер үзендә 15 ел авыру әнкәйне карады. Инде менә хәзер һәр вакытта менә күршеләребезнең әтисе Гамир абый, менә Гомәр хәзер, аның әнисе Закир апа, алар безгә һәр вакыт шунда ярдәмчил булдылар. Хәзер дә шуңа күрә күңелем тулып китте. Мин аларга бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик үзеңә, әтиңә, менә шушы. Миннегулов Хатип шундый акыллы, әйбәт кеше инде, шундый тәртипле, укыды, укырга бик яратадыр. Фотоаппаратка. Вот. Әйдә. Бик сикемне әтиәниләрен, конечно, бик белмим, аналарын беләм дигәндәй, бик әйбәт кешеләр, тәртипле кешеләр. Бик әйбәт кеше инде, яхшы кеше, ие. Яхшы кеше, яра, әйдә үзең тот. Булды инде шуның белән. Яхшы, бик тәртипле генә, әйпләп кенә йөри торган җегет инде. Акыл. Кайткан сайын төшеп хәл белә, Аллага шөкер, ул төшеп җитмәсә үзебез менәдер ек. Юк, борынын күтәрә торган нәсел түгел алар. Алар Зыялы, укымышлы, тәрбияле. Менә шундый. Монда хәзер Хәнифә минем сеңлекәш апаем дим инде. Инде байсырып дим, әнисе менә сәрән чыгадыр. Алар ике яктан телефон кирәк түгел. Булай гына сөйләшәләр, телефонда сөйләшә башладылар. Хәнифә, sütüş hayır şey kaynattım. Hadi yarar şey çıkabız. Ondan sonra hadi telefon kırdım ne deyip soray bu benden. Her vakitte telefon yok oldu. Hatta ben sorayım ona. Ne diyeyim yok? Ben sorup dinleştim, cevap verdim. Su arkalı söyleşelim. Şundan telefon kırdı. İfaya gatiyatullah ona. Bu bizim ülke nebiyimiz. Хатип Миннегуловның әтисе Юсуф шушы апачтан, Исрафил нәселеннән. Әтисенең әнисе Фатыйма сөйләвенчә, бабалары Казан төбәгеннән була. Казан ханлыгы яулангач, аларның бер өлеше күчә-күчә шушы апачка килеп чыга. Әнкәй ягыннан безнең теге нәрсә әйтергә, алай бик күренекле кешеләре юк. Әмма әби ягыннан, әти ягыннан анда балар теге иске әлмәт ягыннан, хәзер әле анда әби бабалары ул яктан инде хәзер руханилар булганнар. Әмма мин аларны белмим, руханилар заманда алар теге Истанбулларга да барганнар, хаҗга да барганнар, бәлки менә шушларныкы бераз ген белән килеп чыккандыр.
Хатипның әтисе Юсуф комбайнчы, тракторчы, трактор бригадиры булып эшли. Алыштыргысыз кеше була кыскасы. Авыл бит икмәк белән көн итә. Якын тирә авылларга техника чиратлап килә. 4 күз белән көтеп алалар. Сугыш башлангач та аны башта бронь белән калдырып торалар. Фронтка ул 1943-тә китә. 1944 елның 24 июнендә хәлак була. Хатип улы ул вакытта әле 4 яше белән генә киткән була. Әти мине арка кышарга яраталар. Мин әтинең аркасына кайту белән шунда менәм дә ул мине арка кышу дип әйтәләр. Шулай йөртә иде. Шуннан инде әтинең инде әйткәнем белән мине әнкәйгә инде менә Хатип улыма мин киткәч инде ямансы булыр син арка кышкаларсың инде. Каянда кышкалау. Аннан соң бер заман ат җигеп йөридер ул. Ат катландырды бу мине. Ат катландырды, тегеннән атның артына шундай сылбырак ат чабып китте. Мин ябыштым кылынына. Әнкәй шуннан әтине ачуланды инде. Әби әйтә, әби ярар үйрәнсен, җылса җирдән түбән китмәс дип. Менә шул бер 2-3 яшьләр булгандыр инде. Аннан мин әтине инде юнәп хәтерләмим. Хатипның әнисе Гайнел Хаят иренең үлем хәбәрен алганда 4-гә авырлы була. Сыгылып төшеп хәсрәтенә бирелергә вакыты булдымы икән Гайнел Хаятның? Кулында 4 бала, көне-төне эш. Урагыру, чәчү, җир казу, фермада эшләү, симәнә ташу. Симән алып кайтканда Хатип та бара бер юлы. Язгы якта кар эрегән чакта чабата белән пычрак су йырып дистәләгән чакрымнар кичеп симәнә ташу. Ул чырдагы кешенең язмышын да шулай тасвирлап булыр иде. Алда билгесезлек, артта югалтулар, аякта калыр өчен бүтән авырлыкны үзеңә йырырга туры килә. Әле авыр йөгең дә бар. Әмма сарайлының шибәр кызы Гайнел Хаят юлында бер кайчанда туктап калмый. Авырсынып түгел, дөньяның матурлыгын күреп, балаларын да шул матурлыкка гашык итеп яшәргә тырыша ул. Шул авыр заманнарда да. Озын гомрем хатирәләре китабында Хатип Миңнегулов әнисе турында булай дип яза. Үзеннән яшьрәк туганнары аны еш кына Шибәр абыстай дип йөрттеләр. Ул төс кыяфәте белән матур иде. Әнкәй озын чәч үстереп, толымнарына шулпы тагып йөрде. Ул бу гадәтен тормыш йөген үзигенә тарткан авыр елларда да ташламады. Хәтта халык теленә шулпысы шылтырый, Гайнел Хаят килә торгандыр дигән сүзләр дә кереп калган. Апашта туган нигезне саклап торучы Хатип Миңнегуловның сеңлесе Хәнифә ханым. Озак еллар әнисен карап, шушында яшәгән ул. Гомере буе химия, биология укыткан. Россиянең атказанган укытучысы. Без биш бала үстек әнкәй белән, тик үсмәдек иркә кочакта. Без әнкәйнең 5 шатлыгы идек, 5 кайгысы булды кочакта. Булды, бетте, бетен юк. Biz әнкәйгә бер ятим булып калдык. Калганбыз. Менә әти киткәндә мин 3 айлык көмәндә булганмын. Сугышка киткәндә. 4 бала булган. Шуннан инде менә әнкәй дип сүккән чагында әнкәй шундай бер бәләкәй генә мендәр кирәк бит. Аны капларга дигән. Ул әйтә җавап. Менә мине карарсың, үстерерсең. Не Ярдәм булырсың дип әйтәләр, җыласы килә шуны. Ул авырып ятты. Шул чагында әйткән сүзләр инде ул. Соң шул инде үстек бише Улавия Миргалим исемле Севастопольдә эшли. Апам Гөлнур 37 елга ул Лешотамак Сарма районында эшләгән гомер буе. Милли почта хезмәткәре. Хатиба инде сезнең күз алдында. Аннан бер кызыбыз булган Хатиба белән икәрәбә Халисә исемле. Ул бала чагында теге ягышлы ширләр вакытында вафат булган.
Мен инде эңкейнең иң күтүп алмаган дип әйтсәм дә әйбәт булмас. 43-нче сугышның кайнаган чагында туган бала. Шул үстегеннән әйбәт булды. Үстерде. Ана тегендә собайнан барып киндерләр җыйды, шуны ваклады, шуны талкыды, шуны үрде, шуннан җеп ясады, шуннан штан текте, күлмәк текте. Хатып абый инде безнең ниебез, шанышыбыз, абыйлар шанышыбыз безнең тоткабыз, апам минем ярдәмчем. Ни ягыннан инде халәт, рухи халәт алшабылан белән. Мине ертеп чыгалар иде, ана шунда төртеп калдыралар иде, юл буенда шуш сугына. Мен акырып кайталар иде. Ondan enki bularga küçürünü yertmegen için. Ne kızık şaklar şu indi. Jilek jilek birge, kukaga yürüdük birge. Kukunu bilesin mi? Ayşe kuka, tatar kuksa. Ondan sonra borlukka yedik, enkinin külmegi bilen süzedirik, şuştuyup durup soğuyundan. Ondan birlegedir. Külmek itegine küp mü balık kire? Lemme de kire şunun şakla. Şu kaç bitmey. Kindikler birikken bizning. Bütünü bizning de Allah'a şükür. Sileşmiş turgan kun yok. Erten bir kiş bir yırakta abida şaltırata. Hatip abi indol. Minut sayın şaltıratırgamış. Gülnur apa bile 2 tapqır şaltırata. Erten bir kiş bir. Mine gün sayın bu olgan hal. Yerdemşil bulayık. Ömür ötken sayın adam kısqara. Şol kısqa adamını dastoyun öterge gerek. Bitti. Нәрсә ошый сезгә Хатип абыйда бигрәк тә менә? Hatip abinin нәрсәсе шуй? Ул бик төгәл, ихтибарлы. Ул кешелекле. Ondan соң bir әйбер әйтсәң, менә шул кирәк иде. Ул аны җир тишегеннән дә табып бирә. Актарып бармагы белән. Шул ягында шуй. Bir кешегә дә аның кат итеп эндәшкән, ишеткәнем юк минем. Эшәк итеп сүгенгәнем белмим. Сүгенә беләсеңме син? Бик төгәл, бик кешелекле, бик таләпчән һәм бөртекчән кеше ул. Вакшыл түгел, ул вакшыл түгел, әйбәт вакшыл. Менә җиренә җиткереп эшли торган. Рәхмәт язым. Ул бөтен кешедә дә булмый бит андый сыйфат. Берәүнең бармагы, бөтенебезнең бармагы үзгә кәкре, аныкы кәкре түгел үзенә. Киресенчә. Безгә кәкре кешеләр ярдәмче иптәшләренә кәкре. Менә шулай кәкре бармаклы дип исем бирмәсләр микән? Хәнифә апагыз химия биология укытучы булса да, ул әдәбиятны да бик ярата. Аннан шы гармунда әйбәт уйный ул. Аннан шы инде менә шигырьләр яза, мәкаләләр яза, менә 10нчы елны аның әнкәй йөрәге икән дигән шигырьләр җыентыгында чыккан. Рәдиф Каташның кириш сүзе белән. Үзе матур, шиксез нурлы. Бу кемнең күзе икән? Нурлылардан да нурлырак әнкәем күзе икән. Үзе йомшак, назлы, җылы. Бу кемнең кулы икән? Ташлар эретерлек назлы әнкәем кулы икән. Үзе кат якты һәм сөйкемле. Бу кемнең йөзе икән? Кояш яктысыннан якты әнкәем йөзе икән. Үзе уйчан, бик сагышлы. Бу кем карашы икән? Зат алган, каршы алган әнкәем йөрәге карашы икән, әнкәй карашы икән. Хәлсез генә сулкылдаган бу кем йөрәге икән. Соңгы сулышына кадәр балам багалмам дип типкән әнкәм йөрәге икән, әнкәй йөрәге икән. Балачак хатирәләре алар шул кадәр якты булып, истәлекле булып, кадерле булып сакланалар икән күңелдә. Хатип абый белән бәләкәй чактан җилеккә бара идек. Монда инде яр буйлары менән башлана, каршы як булсын, монда урман яннары булсын, гел җиләк шик. Менә беләсезме, теге Габдулла Тукайдагы сыман һич шиксез җыярсың бер җиләк. Һәм Хатип абый белән шул җиләклеккә барып җитәбез. Хатип абый әйтә: "Менә син үз юлыңа бар, мин үз юлымда." Һәм ул
Менә хәзер аңлыйм мин аны. Хатып абый ул вакытта үзе җиләк җыйган, үзе ниндидер, я Саиф сарайының берәр әсәрен анализлагандыр инде. Я берәр урта гасыр әдәбиятыннан берәр шундай әдәбияткәрне хәтереннән чыгарган, хәтереннән үткәргәндер. Ә мин инде җиләк җыям, ул кадәр әллә ниләр уйлаганымны хәтерләмим, ләкин шул истә калган. Шул җиләк белән кайтабыз өйгә. Әби монда шул җиләктән тәкә пешерә иде. Бездә инде бөккән дип сөйләшмиләр, җиләк тәкәсе пешерә. Ул шунда ачы камырда була иде. Ondan da тәмле бер юк. Менә беләсезме? Әллә ничекләр итеп пешереп карадык. Әллә ничекләр хәзерге камырдан. Дрожжи белән, шүпрә белән, ләкин әбинеке төсле булмый. Ул аны ничектер менә баллы сугына сибә иде. Ул искиткеч тәмле әйбер. Әби Хатып абыйның бер әсәрендә, Хатып абыйның хатирәләрендә мондый юллар бар. Әби әнкәй безнең өчен Капартком председателе дә, әни дә, әти дә булды дип. Олар өчен генә түгел, әби безнең өчен дә нәрсә дип әйтим? Сабырлык. Шын әни булу нинди була? Туган җанлыклы булу нинди була? Туган бүтән менә әби белән су буеннан мин каз кавырый, тавык кавырыйлары җыеп биргәнемне хәтерлим. Улалардан каз канаты ясыйды. Аның кебек итеп, матур итеп үреп ясалган каз канатлары менә истә без аны эшли белмибез. Әби бүтән юк кына әйберне дә бар итеп ала беләдер иде. Һәм балаларын да шулай итеп үстергән. Алар менә безгә туган җанлыклы булуның үрнәге. Алар дүртсе дүрт җирдә булуга карамастан, һәр таң сайын, менә таң сайын Хәнифә апа безгә шалтырата, хәлне белешә. Без хәтта ки оныткан вакытта да шитендә булып китә. Алар бер вакытта да онытмыйлар. Менә кайда гына булса да бер-берсенең хәлен белеп, һәр вакыт бәйләнештә яшиләр. Бу инде безгә менә бик зур үрнәк. Аннан инде Хатып абый татар халкына хезмәт итү үрнәге ул. Аның фидакарлыгы, чөнки менә милләт җанлы булу, алай итеп менә үткән мирасны кайтару гына түгел, бүгенгесе дә татарның бүгенгесе турында да кайгырып, бүгенгесе турында да борчылып, алдагы көнгә ул миңа һәр вакыт әйтә. Мин борчылып шалтыратам, Хатып абый дәресләр кимеде бит тагын. Хатып абый бер сәгать әдәбият белән гел барып булмый бит. Хатып абый нишләргә дим, ул әйтә, гел булай гына булып тормаса әле ди. Менә алар бит инде әллә ничә елларны, дистә елларны күргән кешеләр. Димәк, чыннан да ул шулай дигәч ничектер өмет уянып китә. Татар теленең бүгенгесе бит инде борчулы. Инде ярар, Аллага тапшырдык. Көннәр булай гына булмаса әле. Безнең телебез дә дәүләт дәрәҗәсенә менеп кире үз халәтенә кайтыр әле дигән өмет белән яшибез. Шушылар 2нче санлы Җәлил урта мәктәбендә тәрбия эшләре буенча директор урынбасары булып эшлим һәм татар теле әдәбияты укытам. Безнең нәселдә укытучылар бик күп. Зря күп без менә бергә җыелса, Хатып абыйның юбилее булды Сарманда. Бөтен туганнарыбыз җыелды. Бармак белән санарлык кына түгел, ике кулда кирәк икән безнең укытучылар. Димәк, алар менә Хәнифә апа да, Хатып абый да, Миргалим абый да бит инде безнең мөгаллим. Алар үзләренең хезмәтләренә бездә ниндидер шушында хөрмәт уята алганнар. Ансы да бик кыйммәт тора торган әйбер. Мин шактый җирләрдә яшәгән кеше бит. Инде фәлән яшькә җиткән кеше. Ничек кенә булса да менә туган йорт, төп йорт барсыннан да кадерле. Аны аңлатып булмый. Һәм менә мин әле бәхетле, инде әлбәттә әти сугышта үлгән, аннан инде әнкәй вакытында мин монда шуна кайта идем. Хәзер шушыннан әнкәй безнең шактый яшәп, авыр тормыш булса да, шул 99 елны вафат булды. Һәм аннан соң менә инде сеңлекәш. Хәзер менә бу безнең төп йорт дигән әйбер. Нигез саклануда мин инде менә үземнең сеңлекәше, мин аны апаем дип йөрим инде, Хәнифә апам мине аңа бурычлы. Чөнки әнкәй ике абыйсы була торып, без ничектер аңа ташлаганбыз, авырлыкны. Без аны уйлап та бетермәгәнбез инде ул вакытта. Хәзер Хәнифә әнкәй минем урын өстендә шул 15 еллап бит инде ул. Шул тирә 15 ел буена менә Хәнифә аны карады. Сабый кебек, шул тикле авыр кысынмыйча. Аннан соң инде әнкәйне җирләгәннән соң хәзер шушында менә авыр, монда бер үзенә беләм инде тормышны алып барырга кирәк, башкасы һәм менә төп йорт безнең нигез саклана. Менә шуның өчен хәзер нигә мин Хәнифәгә үземнең апайыма бик рәхмәтле. Янында ышанычлы, таяныр кешеләр булганда әле теге ни бар, ничектер өмет бар.
Ничектер билгеле bir куаныч бар, ләкин һаман да мин менә шушы иң әүвәл газиз башкайларны сау булсын, үзең исән сау бул дип менә шундай. Шуңа күрә менә мин әле-фәлән яшьтә булуымна карамастан менә кайттым туган якка, көн салкын булуына карамастан салкын, менә миңа мондай җылы, рәхәт. Чөнки мин янымда якын кешеләр шуннан үзем хөрмәт иткән, алар мине хөрмәт иткәне белән утырам. Рәхмәт үзләренә. 1946 ел. Хатип бу елны укырга керә. Бала чага ул чакта яздан көзгә кадәр ялан аяк элдертә. Ә мәктәпкә аяк киеменнән барырга кирәк. Әнисе Хатипка чабата урып бирә. Үзе суккан киндер күлмәк, ыштан кидерә. Башында абыйсының фуражкасы. Мәктәпкә кергәнче Хатип кызыксынып, абый апасыннан шактый нәрсә ишеткән, колагына элгән була инде. Шуңа күрә дәрестә беренче укытучысы Зәки апасына киңәшләр дә биреп җибәргәли. Ул вакытта без бик фәкыйрь яшәдек дип яза Хатип ага. Ачлы туклы булсак та, гаять мохтаҗлыкта яшәсәк тә, без тырышып укыдык. Кагаз, кара, каләм булмаганда, каурый каләмнәрне кырым карага манып, иске-мыскы китап, дәфтәр битләренә яза идек. 7нче классны Хатип Пидар мәктәбендә тәмамлый. 8нче класска да барасы килә. Әмма урта мәктәпләр апачтан бик ерак. Ә торып укыр өчен акча кирәк. Башкаларның мәктәпкә киткәнен күреп, ә үзенең укуын дәвам итә алмавына гайрәләнеп, 1 сентябрьдә Хатип лапаска чыгып, үксеп елый. Бухарайдагы рус мәктәбенә йөреп карый ул, әмма 5нче класска гына язалар. Шуннан Хатип колхозда эшли башлый, үгез җигә. Ә вакыты булуга китапханәгә йөгерә. Җыелышып китап уку бу гаиләдә традиция була. Сукыр лампа яктысында китап укып утырган ул кичләр. Кайтарып ала алмаслык дәрәҗәдә ерак та, шул ук вакытта сине син иткән һәм синең күңелеңнән бер кайчанда югалмаячак кичләр ул. 1954 елны Хатип 8нче класска Иске Кәшер урта мәктәбенә китә. Туган авылы Апачтан 25 чакрым. Дистәләгән кешедә фатирда торып укый Хатип. Китабында бу чоры турында тәфсилләп яза ул. Авылдан алып килгән ризыклар да тиз бетә. Айруча пекарня эшләмәгәндә ипи юклыкка интегә идем. Бер вакыт көчле буран булу аркасында Апачка да сарайлыга да кайта алмадым. Ашарга бер нәрсә калмады. Шактый мул тормышлы фатир хуҗалары да минем хәлгә керми. Аш утырсам да, чәй эчәргә дә дәшүче юк. Бер чак хуҗабика апабыз булай диде. Мин училищеда укыганда безнең белән укыган бер малай менә шулай синең кебек ачлы туклы йөрде дә, укуны бетергәч үлеп тә китте. Бу сүзләр ничектер минем күңелгә гомер буена уелып калды. Бираздан мине 2 балалы Зөләйха исемле бер инвалид апа үзләренә алып чыгып китте. Бар булганыннан миңа да өлеш чыгардылар. Хатип Миңнегуловның чәче 1нче тапкыр Иске Кәшер мәктәбендә укыганда агара. Атна ахырында авылына кайтканда бүреләргә очрый ул. Яннарыннан ук үтә. Бүреләр аңа карап торалар да тимичә урманга кереп китәләр. Бу арык, ябык малайны ашаудан ни файда дип уйлаганнардыр дип яза Хатип ага. Өйдәгеләр көтеп торган. Әнкәй кайнар бәрәңгеләрне алга куйды. Катык белән аларны тәмләп ашадым. Шунда әнкәй, нәрсә булды улым? Чигәңдә ак чәчләр күренә диде. Мин инде бер нәрсә дә булмады дип кенә әйттем. Бүреләр белән очрашуны сөйләсәм, мәктәпкә кабат укырга җибәрмәс дип курыктым. Бу юлы кытыла, әмма бер кичне Хатипның юлына бүреләр кабат чыга. Иске Кәшер мәктәбендә Сарман районы мин 8-9-10 классларны шунда укыдым. Безнең авылдан 25 километр. Мин күбрәк кыш көне чаңгы белән йөрим. Мактанып әйтим инде, Кәшер мәктәбе зур булса да, мин анда чаңгы буенча 1-нче, 2-нче урыннарны бирмәйдем. Хәзер шуна урманнан чыктым да кичкә каршы инде бу хәзер кич булып килә кыш көне. Тегеннән төшәргә аның туры юлы бар. Бүре тегеннән арттан килә.
Хәзер нишләргә миннән калмый. Әгәр дә теге нидән юлдан кеше йөри торган юлдан төшсәм, бу мине куып җитәчәк. Һәм мин бу сырт кабырылдым. Бу бүре һаман килә минем арттан. Хәзер кызулады. Мин инде менә шуннан Тақият Тикә җиренә җиттем дә, теге бүре кызулагач, шуннан мин төшеп киттем чаңгыдан. Аннан бер кем дә чаңгыдан төшкәне юк. Мин инде рекорд куйдым. Шуннан төшкәннән соң төштем дә, анда бер чокыр урынга барып кар арасына егылдым. Инде бүре тау башында калды. Шуннан бераздан мин кузгала алмыйча яттым. Куркуданмы, башкаданмы, аяклар кузгалмый. Шуннан әкрен генә якын итеп инде торып, мин өйгә кайтып кирдем. Безнең авылда гармунчылар авылы бездә. Менә була бит инде. Хром кысын Талиянын уйнап берсеннән берсе уздырып гармун уйныйлар бездә. Ста Күрше тирәләрдә дә данлыклы, һәр крәшен безнең авылның яртысы крәшен, яртысы татар инде. Минем гармун уйныс киләдер. Гармун алырга кеше бирми гармунын. Әвәлә үзебезгә алырга акча юк. Шуннан инде мин менә гармун мөнче булырга теләдем, инде булдыра алмадым. Бераздан мин өйрәнеп караган инде, һәрбер әйбернең вакыты бар, шул шыгыртатуна арны үз алмадым. Менә гармунчы була алмадым. Мәктәптә яхшы укый Хатип. Казан авиация институтына керергә дип ниятләп куя. Әмма аттестат алыр алдыннан гына югары уку йортына керергә теләүчеләргә 2 ел эшләргә дигән карар чыга. Һәм язмыш егетне Таҗикстанга илтеп ташлый. Орынбур, Актүбә, Кызыларда, Төркстан. Төркиләр яшәгән җирләрдән уза шунда Хатип. Киләчәктә үзе әдәбияты төпкелләренә төшәчәк шагыйрьләр ягына беренче аяк басуы була бу. Иске Ташкентның, Ленинабадның мәйданнарын урый, атаклы базарларының төсләренә, шау-шуына күмелә. Абыйсы Табашар шәһәрендә эшли торган була Хатипның. Ул да заводка урнаша, мамык, йөзем җыярга да йөри. Урта Азиядә укырга керү турында да уйлый башлый егет. Әмма әнисе авырып китүен ишеткәч, туган ягына әйләнеп кайта. Кабат авылда эшли башлый. Авылдашлары, туганнары егетнең тормышын авыл хуҗалыгы белән бәйләячәгенә шикләнми дә. Әмма шул икләнеп йөргән көннәрнең берсендә Петр дәдәй очрады дип искә ала Хатибага. Башыңны катырып йөрмә, тот та Казан университетының татар бүлегенә кер. Анда укыганнар югалмый. Кирәк икән, тормышның төрле тармагында эшли ала ди ул. Әллә шушы сүзләр тәэсир итә, әллә үзенең күңелендә булган 1959 елда Хатип тәвәккәлләп Казанга чыгып китә. Бер урынга 6 кеше гариза биргән була. Ә Хатип сынауларны ничектер җиңел генә үтеп, студент булганын сизми дә кала. Хатип белән без 3нче курста мин Уфа университетыннан Казанга күчеп килдем. Бер бүлмәгә туры килдек укырга, бер группада бит инде. Бит шунда ук инде бер бүлмәдә яшәгәч, әлбәттә якынайып китәсең. Ул бит фанатик рәвештә эш кешесе. Ул мәсәлән без студентлар йокларга арналар инде. Мәгатә 9да лекция соңга калган кыз башка Хатип 5тән торып утыра һәм бит уже китап алган яга укып эшләп утыра караватында яткан ки. Аннан соң ашарга юк бит инде иштердә юлда батон алып кайтабыз инде стипендиялга бит акча булган вакытта батон күмәч аласың инде. Хатип караватны яткан, кулында китап, бер кулы белән сузылып кына томбушкадан батонны кенитә, әкрәп шиметеп ала дитә. Шуны укый, ашый, укый, һәм ул батон биткән була сизми дә, чөнки шул күңелен куйган була китапка, фәнгә. Менә шундый кызык әйберләр. Аннан соң без зарланырга яраталар тормышның авырчаклары белән үсүче башка икән. Әс-сабрын дип кенә куялар. Ул гыныча гарәпчә инде сабыр итегез дигәнне сөйли. Әс-сабрын дип. Шундый. Ул туры сүзле, тегеләй була читәрен дип тормыйдыр. Һәр вакыт фикерен әйтә. Шуймылы, шамылмы дигән шикелле. Хәзер дә шулай булып калды. Хатип аганың хатыны Рәмзия ханым турында, аның әнисе хакында аерым китап язарлык. Апачтан 15 чакрымдагы Яңа Имән авылында туган ул. Әтисе сугышта һәлак була. Әнисе бригадир булып эшләгән чакта күп балалы бер хатынга күпмедер бодай бирә. Шул көннәрдә үк колхозның иген кибәне яна дип яза Хатибага китабында. Шуның өчен Рәмзиянең әнисен төрмәгә утырталар. Карагандага ук җибәрәләр. Кечкенә Рәмзия әбисендә дә яшәп ала, ятимнәр йортына да эләгә. Әнисен азат иткәч тә яшәгән җирләрен
кат-кат алыштыралар. Укырга ул Караганданың педагогия институтына керә. Менә шул чакта туган якларына каникулга кайта. Хатип Рәмзиясен әнә шул вакытта очрата. Шуннан танышып киттек тә ничектер үзеннән үзе табигый барды да. Аннан нигә инде бу китеп барды, хат алыштык. Аннан таң кайтты, 1-2 ел хатлар алышып, шунда аралашканнан соң ничектер үзеннән үзе өйләнешеп тә куйдык. Шөкер Худайга. Менә 64 елның августында өйләнгән идек. Хәзер инде ничә ел була? 57 ел, 50 шактый бит инде. Мин әйткәнем бар инде, кайвак шаяру инде. Шуннан менә шушы хатын белән менә фәлән елтыра 1 елы 2 елга торырлык бит инде дип. Шуннан Рәмзи апа шаяртып әйтеп куя. Синең белән тору 1 елы түгел, 2 елга түгел, 3 елга торырлык дип. Алар үзара тиге дусларча тиртеп алабыз. Шөкер Худайга яшибез, канагать. Хатип Юсуф улы күрәсең галим булып туган ул. Ни өчен дигәндә, аңа бит инде үзенең туган ягында менә Сарман ягында зур юллар ачканнар, мәктәп директоры булып эшләгән. Аннан соң инде аны ул вакыттагы КПСС райкомына эшкә күчергәннәр, алга табан тагын да үсү мөмкинлеге булган. Ләкин ул инде семьясы белән 2 баласы булган килеш Казаннан чакыру алгач, Хатип Усманнар, Нил Гафурович Юзеевлар тарафыннан җыенада Казанга килә, аспирантурага укырга керә. Менә моны инде теге тормыш чын барлыгы ягыннан аңлауда кыен. Чөнки аспирантның монда нәрсәйнәнең стипендиясе шул бер кешене шак-шак асарарга җитә торган гына, аспирантурада укып каядыр акча эшләү мөмкин түгел ул. Чөнки басылып укымасаң, басылып фән өстендә эшләмәсәң, син инде әлбәттә бу эшне алга таба алып бара алмыйсың. Менә шушындый адымга бара. Һәм кыенлыкларга карамастан ул эшен дәвам иттерә, җиңеп чыга һәм инде диссертация яклый. Ул шуннан өйрәнү белән түгел, аның бүгенге көндә дәвамын, аның яңгырашын һәм никадәр бүгенге тормышта зур роль уйнаганын әйтә. Бүтән төрки халыклары белән чагыштырып өйрәнә. Һәм хәтта Кытайга да барып, ул үзенең әйбит борынгы татарның әле моннан 2000 еллык булган татарларның да ничек итеп анда шул-шулдан кадәр әйбит борынгы культураны, борынгы мәдәниятне, әдәбиятны әйбит үзләштергәнен тәфсилләп аңлата. Аның ачышлары бик күп. Менә иң беренче ул урта гасырлар айрым алганда Алтын Урда чорындагы күренекле шагыйребез Сәйф сарайыны бик ныклап өйрәнеп, бездә әдәби кулланылышка кертеп җибәрде. Аннан мин инде аның Кутуп дигән шагыйребезнең иҗатын өйрәнүе буенча хезмәтләрен зурлап әйтер идем, дөресен әйтү өчен дигән вакытта Кутуп, аның Хөсрәү Ширин әсәре, Кутуп әсәре буларак безнең татар әдәбиятында шулай ук Хатип Юсуповның хезмәтләре белән киң танылыш алды. Һәм инде әйтергә кирәк тора бара. Ул көнчыгыш классикасы фонында дип әйтик, безнең борынгы татар әдәбиятыбызны ныклап өйрәнде һәм аны докторлык диссертациясе итеп яклады, монографиясе чыкты һәм инде бу хезмәте аның Татарстан дәүләт премиясенә лаек булды. Аннан безгә бит байтак дистә еллар Совет чорында Алтын Урда турында сүз әйтергә дә мөмкин булмады. Ни өчен дигән вакытта 44 елның 9 августында Идегәй әсәрен ханнар, феодаллар әсәре дип билгеләүләре һәм аны өйрәнүне тыюлары ул билгеле булганча Алтын Урда чорын яктырта һәм инде әлбәттә безнең тарихыбызда булган Алтын Урда чорын оныттырырга теләүләре сәбәпле безгә
bu şırlar, bu ғасырлар турында текшерінулер алып бару мөмкин булмады. Һәм инде беренче шартлар туу белән безнең Хатип Юсуф улы шушы 100 еллыкларны өйрәнә башлады. Алтын Урда чоры безнең дәүләтчелегебезнең бик нык үскән вакытлары бит ул. Менә шушыны өйрәнмичә без инде әлбәттә тарихыбызны камил, дөрес дип әйтә алмый идек. Biz eltişinçe bilmeyiz bu sırlarını. Maslı gavam da bilmeyiz. Mene alarını şiktir jitkiru mekteplerde mene derslikler bilen biz alarını eyvetkine kirte başlagan idik. Lakin mene bu yana standartlarga doğru gidip tülgen dersliklerde alarga indi az urun birler. Halkının tege edebiyatı ruhi bayılığı anın tarihi bilen beyli. Şuna göre mene Tatar tarihi özümüzün tarih bilen birge edebiyat tarihinde. Mene bu bik tege ilikini öğrengende neticeli yol. Ondan elimine eminim kalgan idi. Ul vaxtda nişiktir bir monografiya 90 yıllarını yazırga tilep kalgan idim min. Lakin ul gamelge aşmışıtırdı. Songa tabarak mine bu yana 5 yıllıkka şıkkaş mena öğrenirge turu kildi. Min Türkisni'de Astana'dağı Halgara Türkiye Akademisi ile hizmetteşlik ettim. Proyekt urtak. Onda hazır şuşundan Türkiye edebiyatlar, Türkiye Tatar edebiyatının tege antik edebiyatlar bilen, antik Greci, Rim edebiyatları kirip gitti min Gamirlarga, Safoklılarga, ondan ilerge Garatsilarga, Rim şahirleri, Apulilarga hem şuşundan yana bir dünya hem aşıldı. Mene alarının bizdeki antik edebiyat degenden şak deyin şerikten alganlar. Yani İranlıların teki burun babaları, Gariplerinin burun babaları, Türklerden Hindistan'a alganlar. Hem üç şiratında onlar üstürüp, indi üç şiratında onlar yine şuşu şark dünyasına kiri kaytkanlar. Hem mena şuşu Garipler, Farsılar arkalı bunlar indi bizge de erişken. Bir küpkına motiflar. Mena şuşlarını öğrenip, men indi 14. yılını meken etapı развития Türk-Tatarski, antikni, Rus edebiyatı bilen de beylenir. Mena ul yağından. Ondan sonra hazır mena Türkiye'nin de edebi beylenişler songu davır. Mena şu Türk edebiyatı bilen, Türkiye'ye küpirdim 30 tomluk Türkiye edebiyatlar tarihini yazıda katnaştım. Avtor olarak, jitekşi olarak. Ondan şimdi Üzbek edebiyatı, ayrı şeyinde Kazak edebiyatı. Kazakların folklor kişili yazma edebiyatı sonra şırğa qarı. Mene ul yaklarından hem ondan sonra mene fenni işte 1900'de fenni işte biraz ikinci yak qarakta gittim min. 90. yılını mena bulurga Türkiye'de Finlandiyada nege 3 aylık ilmi komandirovkada. Mında Kazan Üniversitesi'nin jitekçiliği bizdeki tege kafedra jitekçiler bilen birlikten indi, fakülte jitekçiler bilen Moskov nide Yukarı Bilim Ministerliği beni 3 ayga Finlandiya'ya jiberdi. 3 ayda min Finlandiya'nın Helsinki, Turku, anda tam bir başka şehirlerinde buldum. Milletteşlerimiz bile anda Fin galimler bile şaraştım. Arxivlarında, kitaphanelerinde şul tikli min bir küp maglumat aldım. Çit illerde bizning bir küpkine milletteşler kuşup gitken. Kıtayga, Japoniyaga, Türkiye, Germaniya, başka urunlarga. Onlar gazet, jurnallar çıkarganlar, kitaplar çıkarganlar. Ola bizge kilmi, bizge kilse olar düşman dip kabul ettiler. Hem bana indi mina şuşlar bilen tanışırga toru kildi. Gayaz İshaqi çıkargan Yana Milli Yıl jurnalının 1928-1939 Helsinki Üniversitesi'nin şarkı bölümünde okup min isim aklım gitti. Degenden tizilip duralar. Ondan sonra 1933 yılında Tukay'ın Tokyo'da çıkan matbaayı İslamiya'da 5 tomlığı Garip harfli. Onu alıp harbinde çıkan kitaplar, milli bayraklarını mine şul dünyaya kirip gittim. Ondan bir küpkine mine şuşu nege mühacirlikteki Tatar edebiyatı matbuatı hakkında benim küpkine kitaplarım, publikasyonlarım buldu. Bunda tege fenni işte bir şunsu var. Mine min onu üzekke koyan tege fenni maksatında. Lakin üzümüzün Tatar tarihin, Tatar'ın edebiyatın, onun mine şimdi ütken yılın şuşu kitaplar, şuşu hizmetler arkalı min halkımın yılın, onun tegi katlavlı yazmışın kübrek küz aldım. Mine ul yaktan da min qabalar bik nık yerden ittiler. Gari kurma bilmegenini surmağa, surmayınca gilim öğrenmez kişi. Gilim okup her kim gamel kıldıysa, cennet içinde uğaydır işi. Hatip Minnugulov bilen bir kuruşup söyleşugine de seni bayıta. Okutucu bulgangama, ol nişiktir uzi tilep bar maglumatin senin bilen buluşurga amtıla. Kimdir şuşu professorda bilim algan hem
ала бит. Студент чакта кадерен билеп бетерәсеңме, юкмы икән ул лекцияләрнең. Әмма вакыт узгач, хәзинәдәгеләрнең кайсысы тутыкмаганын күрәсең. Тагын бер инде аның үзенең байлыгы дип әйтергә була аны, аның укучылары. Ул бик тә популяр мөгаллим. Әгәр дә университетта бу мөмкиндә бигрәк татар белгәндә, татар әдәбиятын өйрәнгән студентлар арасында галимнәрдән кемне хөрмәт итәсез дип сорасагыз, билгеле иң беренче чираттан, беренчеләрдән булып алар Хатип ага Миңнебаевны атыйлар. Ул университетта гына түгел, менә кайсы гына авылга барып чыксаңмы, мәктәптә очрашасыңмы, башка төбәкләргә барасыңмы, татар әдәбияты, татар гыйлеме турында сөйләгәндә Хатип агайны һәр вакыт искә алалар. Ул халык күңелендә, аның укучылары бүгенге көндә аның эшен дәвам итәләр. Университет еллары алар хәтердә нык калган инде. Дөресен әйткәндә, без аның кадерен дә белмәгәнбез, менә укытучыларның бигрәк тә. Хәзер мин уйлап куям, безне шул кадәр bilimli, eruditsiyeli okutuşlar okutkан. Хатип абый алар арасында айрылып турайды, Хатип Миңнегулов. Ул безгә борынгы татар әдәбиятын укытты, борынгы шагыйрьләрнең шигырьләрен, ул языкларын яттан сөйләйде. Җимҗимә Султан дип, аны хәтта теге безнең студентлар арасында Җимҗимә Султан дип кушаматта таптылганнар иде. Бәлки иң асыл сыйфатларының берсе ул аның шәп кеше булуы. Ул кызыклы кеше ул, яхшы кеше ул, игелекле кеше ул. Ул бер кайчанда сине рәнҗетмәс. Әгәр дә синең нидә бер кимчелегең була икән, яисә син бер ялгышлык эшлисең икән, улар шундый матур итеп сиңа җиткерә белә, син шуннан соң инде үзеңне бу кылган гамәлең турында ныгылабрак уйлый башлыйсың, аңа анализ ясый башлыйсың. Минем дә андый хәлләргә калганы булды. Ул мине дә тәнкыйтьләде, мин дә озак вакыт дәүләт советында эшләгән вакытта. Ул миңа киңәш табышларда бирә иде. Разил Лайтер кирәк, тигеләй кирәк. Әмма ләкин бер кайчанда аны дорфа формада ул аны топас итеп әйтмәде. Шуңа күрә аның тәнкыйте бу чын мәгънәсендә игелекле тәнкыйт. Һәр бер мизгелендә аның күңелсез яклары белән бергә теге куанычлы башка яклары да бар. Әмма менә кайгылы яклар инде күбрәк нителде, кыен. Минем иң менә авыр вакытым хәзер ни булды? 99 елның инде март айында әнкәй үлгәннән соң. Менә шул бик зур кайгы булды. Бик зур кайгы булды. Аннан соң хәзер менә минем шушыннан кызым Гөлназ инде 67 елны туган, бик тегене инде үҗәт шушыннан бик матур иде. Хәзер ул Нидә Казанда мәктәптә, ана 131-нче мәктәпне бетерде, бик физик математика буенча 1-нче класстан алып, спорт мәктәбендә менә хәзерге Тинчурин театры янында бар, гимнастика буенча 1-нче класстан алып йөрде. Ул инде 8-нче класста спорт мастеры иде бу. Аннан Казанның, Татарстанның 1-нче мәртәбә чемпионкасы, Россиянең җыелма командасында, шуннан бу Ленинградта Лисков институтын диплом сәттешен бетерде. Аннан инде хәзер бу шунда балетта тег спорт элементлар белән калды. Шунда нишраклы рәвештә 7-нче этаждан ягылды. Ягылып төште. Шуннан инде менә мин баргач башта шаммадым, киттек хатын белән Ленинградка, хәзер бардык больница тегеге нидә үлем инде ята инде. Менә шунда бик кайгы булды. Һәм анда әле менә хәтерлим профессор килгән инде, карады инде. Бу ди менә ди 98,3% летальный случай ди мондайда. Шул менә 1,7 әгәр дә исән калса, чудом, если выживет ди менә аның сүзләре. Это не знаю уже ди. Менә шул әле шөкер, менә шул йөри хәзер менә 32 ел. Менә аның шушындай ние бәләгә очрауы тары. Менә ул бик зур кайгы булды. Аларның теге ниләр шәхси менә кайгы алар, мир белән килгән кайгы түгел. Менә шәхси үзеңә килгәне, менә ансы авыр. Менә исемдә әле 17-нче елда Хатип абый белән Түркстан шәһәренә бардык, Казакстанга. Казаклар инде хәтта үзләренең галиме дип саный башладылар. Монда да шаярталар инде. Хатип абый кая? Ул Казакстандадыр, чөнки аның күп гомере Казакстанда үтә. Аның бит җәмәгате, Рәмзепа, хатыны да нидән Казакстаннан. Ул инде Казакстан Киеве дип бик горурланып, үз җирендә йөргән кебек йөри. Анда лекцияләр укып йөри. Астанада булсын, Алматада, Түркстанда
татар әдәбиятында шулай ук пропагандалый, анда Казакстанда халыкара университет, Түркістанда мәсәлән халыкара университет бит инде анда. Аның Назарбаев университеты бик атаклы. Анда да шулай лекциялар укыды. Ул әлбәттә безнең уртак мирас санала инде менә бу Алтын Урда чоры. Ләкин ул хәтта һәрвакыт басым ясый, кайсы гына төрки халык арасында сөйләмәсен, менә аның төбе барыр без иске татар теле дип. Ул инде аны әйтмичә калмый. Шуннан диягә атландырып бирәләр. Әйдә диягә атланабыз ди миңа. Мин әйтәм, бой ни булыр микән соң инде? Ул инде галим, зур галим, мин инде шагыйрь дип кабул иттеләр. Ләкин без икебез дә теге сабый халыклар кеше буларак диядә атланып йөреп килдек барыбыз. Мин хәтта шигырьдә яздым ул турыда. Менә төрле илләргә чыкканда, төрле халыклар белән аралашканда, иң беренче Татарстаннан кемнәрне беләсез дисәләр, галимнәр арасында менә беренчеләрдән булып Хатип ага Миңнебаевны атыйлар. Ул бик тә хәрәкәтчән кеше, йөремсәк кеше. Мин аны шаккатам, аның бит гаиләсендә 2 авыру хаста бар. Аларның да күңелен күрергә кирәк, гаиләне дә алып барырга кирәк, эшкә дә барырга кирәк. Ул бит федераль университетта да лекциялар укый, дәресләр алып бара. Һәм шуның өстенә ул әле Казакстанда ул, әле Төркмәнстанда ул, әле Уфада ул, әле Истанбулда ул, әле Кытайда ул. Кайчан вакыт таба да һәм аңа ничек көч-куәт таба торганнар, мин аңа шаккатып бит алмыйм. Ул бит аннары үзе әйтмешли 18 яшьтә түгел. И нишеләрне күрептер бу җиһан, и нишеләрдән дагы артып калыр. Сән алардан алмасаң гыйбрәт бу көн. Таң белә сәндән булар гыйбрәт алыр. Аксакаларның сүзенә кулак салырга кирәк ул вакыт-вакыт. Җавабын таба алмый аптыраган кайбер сорауларның чишелеше инде гасырлар элек табылган булып чыга. Әлбәттә, һәр чор сорауга үз җавабын эзли. Һәр чорда сорау үзе дә яңаша яңгырый башлый. Һәм һәр чорның үз аксакалы да була. Хатип Миңнегулов менә шул аксакалыбыз ул безнең.